Ahiret derslerini devam ederiz. Biz sizin bilen Aysa aleyhisselam turunda söyleştik uzgan derste. Nişek ul kile hem umumen İslam akidesi boyunca biz nişek Aysa'nı tanıyız, kim bularak tanıyız, anın enisin, şulay bit, Meryem'ni. Hem anın kilüğünün ahamiyeti, hem ol nersege şokra, nindi vakıgalar bulaşak. Çünkü şundan da durmuşta bik şunday kızı vakıtka Aysa aleyhisselam turu kile. Birinciden Dajjal en zor fitne. Ondan sonra Dajjalga karşı kuraş bula. Dajjaldan soň Ya'juj Ma'juj var, şagası var. Аңа каршы көрәш була әле шуңа күрә монда инде бик зур үзгәрешләр булачак инде. Ил күләм генә түгел, дөнья күләм. Дөнья күләм зур вакыйгалар була торган вакытка туры килә Айса алейхиссаламның. Һәм әйттек, Айса алейхиссалам ул инде мусульман булып яшәячәк, гаилә корачак һәм ул инде ахырдан үлеп, вафат булып, аңа җиназа укып җирләячәкләр инде. Шуңа күрә без инде мәсәлән Иерусалимдагы аның кабрын дип таный алмыйбыз инде. Шулай бит, чөнки ул әле исән. Ул исән. Аблай беләбез, Мәрьям тарихта иң изге хатын-кыз санала һәрбер мусульман өчен дә. Һәм Айса алейхиссалам ул Аллаһның изге пәйгамбәре. Ләкин без аны Аллаһның баласы, улы дип әйтә алмыйбыз, чөнки Аллаһ Тәгаләнең юк хатыны, юк аның әтиәнисе, юк аның баласы ул бер үзе. Кул хуаллаху ахад. Аллаһу самад, лам ялид ва лам юлад. Һәм Айса алейхиссалам 40 ел була дидек, шулай бит. Һәм менә бу инде тарихта Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйтеп калдырган бәрәкәт вакыты булачак инде соңыннан. Аллаһ Тәгалә шундый бәрәкәт бирәчәк дидек, хәтта табигаты белән йырткыч булган хайваннар, вахши хайваннарның да йырткычлыклары бетәчәк. Арысланнар килеп, балалар белән уйнап йөриячәк, йыланнар балалар белән бергә булачак дидек, шулай бит инде. Һәм җир өстендә бик зур бәрәкәт булачак инде. Бүреләр, сарыклар арасында йөгереп йөриячәк дидек, шулай бит. Бик бәрәкәтле вакыт, имин, тыныч вакыт булачак инде бу. Я'juj һәм Ма'juj. Я'juj һәм Ма'juj халкы турында Кур'ан-ы Кәримдә хәбәрләр килә. Һәм кыямәтнең зур галәмәтләре булып тора. Шушы җир өстенә ике халыкның килүе. Я'juj һәм Ма'juj халкы дип килә инде. Я'juj һәм Ма'juj халкы алар кыямәт алдыннан киләчәкләр, җир өстенә чыгачаклар һәм алар каяндыр күктән чыгу түгел, алар җирдән чыгачак. Шуңа күрә алар бүгенге көндә бар. Алар бүгенге көндә бар, хәтта бүгенге көндә түгел, хәтта сөйкле пәйгамбәрбез вакытында гына да түгел, аңа кадәр инде бик күп еллар алдан алар булган. Алар булган. Һәм бу хакта Кур'ан-ы Кәримдә Аллаһ Тәгалә безгә хәбәр бирә. Зулкарнайн турында сөйләгәндә, шушы Зулкарнайн ул җир буйлап сәяхәт иткәндә, ул шундый бер урынга килә. Бу урын ике тау арасында була. Һәм шушы ике тау арасында ул халыкларның яшәгәнен күрә. Һәм Кур'ан-ы Кәримдә аят килә, алар ди аның телен аңламадылар ди. Телен аңламадылар ди, ягъни башка телдә сөйләштеләр ди. Ләкин Зулкарнайнда көч күреп, куәт күреп, Аллаһның кудрәтен күреп, алар нишләделәр? Алар зарландылар. Кемнәрдән? Кемнәргә алар зарландылар? Я'juj һәм Ма'juj халкына зарландылар. Һәм әйттеләр, булар ди бик зур зыян китерә безгә ди. Син безне ди шушы ике халыктан саклалы дип әйттеләр. Сакла дип әйттеләр. Һәм Зулкарнайн Аллаһның кудрәте белән, Аллаһның әмере, ярдәме белән нишләде? Аларга ярдәм итте. Һәм менә монда бу хакта безнең инде кайсы сүрәдә килә? Кәхф сүрәсендә. Менә җомга көнне Кәхф сүрәсен уку сөннәт булып тора. Шушы Кәхф сүрәсендә килә. Ул үзе 18-нче сүрә. Зулкарнайн ничек итеп аларны саклый Я'juj һәм Ма'juҗтан, бу килә 90-нчы, 99-нчы аятларда. 93-99 бөтенесен дә укып тормыйбыз. Менә ди Зулкарнайн шушы ике тау урнашкан урынга килде ди. Һәм аның телен бөтенләй, ягъни күп шелек телен аңламый торган кешеләрне күрде ди.
Һәм алар әйттеләр, я Зулкарнейн, дөреслектә Яъҗуҗ һәм Маъҗуҗ халкы җир өстендә бозыклык кылалар, син аларны бездән айырсаң иде, ягъни безне алардан сакласаң иде. Һәм хәтта аңа бик күп мал, акча тәкъдим итәләр, ләкин Зулкарнейн әйтә, юк ди, Аллаһ миңа биргән, ул хәерлерәк ди, сез миңа тәкъдим иткәнгә карый ди. Һәм сез миңа ярдәм итегез ди, сезнең миңа ярдәмегез кирәк ди, мин сезнең белән алар арасында киртә куям ди. Һәм шуннан соң ул әйтә, миңа ди күп итеп тимерләр алып килегез ди, тимер. Һәм нишлиләр инде? Шушы ике арага тимер тутырып, соңыннан аны кыздыралар, һәм тимер белән аннан соң инде өстенә бакыр салып, аны инде аларның шушы чыга торган җирләрен нишләп кыйып куялар тимердән. Тимердән кыйып куялар, ягъни алар чыкмаслык итеп инде. Чыкмаслык итеп, һәм ул әйтә инде, бу Раббымның нияде, рәхмәте ди. Бу Раббымның рәхмәте ди. Һәм шулай итеп Аллаһ Тәгалә нишли? Яъҗуҗ һәм Маъҗуҗ халкын Зулкарнейн кулы белән нишли? Яшырып куя инде. Каплап куя, алар җир өстенә чыкмасыннар өчен. Һәм Яъҗуҗ Маъҗуҗ халкы булар бик күп санлы халык. Кайбер кешеләр Кытайлар түгел. Бик күп санлы халык булар, аларның саннары бик күп, кытышкыч күп, күз алдына китереп бетерә алмаслык күп. Һәм алар Адәм алейхиссаламның нәселеннән. Димәк, алар адәми кешеләр. Шулаймы? Кайбер борынгы китапларда килә инде, Ибн Касир әйтә, әйтәләр инде, шундый риваятлар инде бар дип әйтәләр. Янәсе Адәм алейхиссаламның орлыгы төште туфракка ди, һәм туфрак белән буталып, шул туфрактан Яъҗуҗ Маъҗуҗ чыкты ди, монда Хаваның ние юк ди. Хавадан тумаган алар ди. Ул Хава нәселеннән түгел ди, ләкин Ибн Касир әйтә, моңа дәлил юк ди. Бу ди дәлилсез сүз ди, бу ди элгәре диннәрдән, хәбәрләрдән килгән уйдырма ни генә булырга мөмкин инде ди. Ягъни дәлиле юк моның ди, без моны кабул итә алмыйбыз ди. Шуңа күрә Адәм алейхиссаламның нәселеннән булар. Булар адәми затлар. Ниндидер хайваннар түгел, ниндидер ниләр түгел, булар адәми затлар. Хадистә килә, Аллаһ Тәгалә әйтә, әй Адәм ди, һәм кыямәт көнендә инде, һәм Адәм алейхиссалам, мин синең каршыңда ди, ләббәйк, һәм мин сиңа әзер ди. Кыямәт көнендә дә әйтә, һәм Аллаһ Тәгаләгә моныңча да әйткәндә, мин сиңа әзер хезмәт итәргә ди. Шуннан соң Аллаһ Субханаху ва Тәгалә әйтә, чыгарыгыз Адәмнән җәһәннәмгә керәсе нәселен ди. Ягъни менә кемнәр җәһәннәмгә кергә туры киләчәк, һәм шунда Адәм алейхиссалам сорый, күпме соң алар ди. Ягъни минем нәселемнән күпме кеше җәһәннәмгә керә ди. Шунда Аллаһ Тәгалә әйтә, һәр меңнең ничәсе? 999 ди. Ягъни һәр меңнең 999 җәһәннәмгә керәчәк ди. Һәм шул вакытта нәрсә, балаларның да шәчләре агарыр ди. Ягъни кыямәт көнендә инде һәр бер авырлы хатын-кыз үзенең йөген төшерер ди, куркудан инде. Баласы төшәчәк инде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, ләкин менә монда бер генә бар инде юаныш безгә. Бу 1000 кеше арасында кемнәр була? Яъҗуҗ белән Маъҗуҗ була. Ягъни булай бит инде 1000 кешенең берсе генә керәчәк җәннәткә. Булыр иде, шулай бит. Инде бик аз кеше кала бит инде җәннәткә. Ләкин менә монда бер ни бар инде, куаныш, юаныш. Монда Яъҗуҗ белән Маъҗуҗ дә кергән. Алар бузыклык кылучылар дидек, шулаймы? Алар бик күп явызлык кылучылар дидек. Һәм бу Яъҗуҗ белән Маъҗуҗ диде. Ягъни булар иң күбе булачак. Иң күбе Яъҗуҗ белән Маъҗуҗ булачак инде. Һәм менә шушы Зулкарнейн төзеп калдырган стена киртә аларны чыгармый. Кайдан? Шушы аларның яшәгән җирләренә. Шуңа күрә алар бүген дә нишлиләр? Чыгалмыйлар. Ләкин Аллаһ Тәгалә билгеләгән көн җиткәч, алар чыгачаклар. Һәм алар җир өстен буйлап таралачаклар инде. Менә шуңа күрә
Яжуж, Мәжуж халқы, алар күн сайын шушы зиндан, була битін оларға, зиндан кебек, түрме кебек ябылған битін алар. Алар шуннан шығар үшін күн сайын қазилар. Күн сайын тишәләр алар. Һәм хатта шундый хадис бар, бу Бухари риваятында килә, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям bir vaqt nidi qurqib keta shul qadar. Qurqib narsa dey, la ilaha illalloh dey, g'arablarga hasrat dey, kun kelib jetdi dey. G'arablarga hasrat kelasi kun kelib jetdi dey. Ham Yajuj ham Majuj xalqi dey, kichkinagina teshik teshdilar dey, ham ul ikki barmog'in bilan ko'rsata shulay teshikni. Ya'ni istinada teshik teshdilar dey, shuшы qayg'ili kun kelib jetadi. Мына демәк, бұларның күреш бара, шулаймы? Бұлар енді шықмақшы болалар, ләкин Аллахның әмірі білән әліге шығалмайлар. Яжуж һәм Мәжуж шығу болашақ Ғайса алейхиссалам вақытында. Мына қарағыз, күпме вақиға болашақ дүнияда, шулай бит инде. Яжуж һәм Мәжуж Ғайса алейхиссалам вақытында шығашақ, Дәджалны жиңгәннән соң, Ham Наввас ибн Сам'ан әйтә, Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйтте ди, Ғайса алейхиссалам килгәннән соң, ул бит инде Дәҗҗалны үтерә, һәм шулай ук җәннәткә керәсе кешеләрнең урыннарын сөйли дидек. Шулай бит инде кемнәр менә узган дәрестә булды. Шуларны әйттерде. Һәм ахырдан инде Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, Аллаһ Тәгалә җир үстенә Яҗуж һәм Мәҗуж халкын җибәрер ди. Һәм алар ди бүтән тау тишекләреннән чыгырлар ди. Нинди таулар бар, шулардан агып чыгачаклар. Хәтта хадисләрдә килә, дулкын кебек ди. Менә диңгезнең бары бит, бер дулкына килде, икенчесе менә шулай торып агып чыгырлар ди, шушы Яҗуж һәм Мәҗуж халкы ди. Һәм иң беренче төркем агымнары чыккач ди, алар Табария дигән, ул инде Тивериадское озеро. Шушы күлгә килерләр ди. Һәм тамаклары кибүне басып, шушы суны ишә башларлар ди, хәтта суны ишеп бетерерләр ди. Ягъни бер зур күлне ишеп бетерерлек булгач, димәк, булар инде нәрсә? Булар 1000 генә түгел. Булар 100 мең генә түгел. Мәсәлән, без ничә ел ишәбез инде суларны, шулай бит, ничә миллион кеше ишәбез, әле камада ишелеп бетмәде һаман. Менә шуңа күрә булар килеп шушы күлне ишеп бетерәләр икән. Димәк, инде нәрсә? Хатта ахырдагылары килгәч ди, монда күл бар бит дип әйтерләр ди. Монда каясың бу күл, монда бит күл бар дип әйтерләр ди. Ягъни күлне ишеп бетерләр ди. Шуңа күрә бу инде бик күп булачак инде алар. Бик күп булачак. Хатта аларның бит инде килә кулларында кораллар булыр дип. Кораллар. Һәм менә шунысы кызык, аны узган дәресләрдә дә Ғайса алейхиссалам нәрсә белән үтерәле Дәҗҗалны? Сүңгі білән. Дәҗҗалга 70 мең фарсы шапаны белән иярүчеләр кулларында нәрсә була? Зиннәтләнгән кылычлар була. Автомат түгел. Шулаймы? Анда миномет түгел, пистолет түгел, ниндидер лазерный оружие булмый. Менә бу бүтән хадисләр күрсәтә нәрсәне? Бүгенге замана кораллары бетәшәк. Кешеләрдә автоматлар булмаячак. Ниндидер лазерный оружиелар булмаячак. Хәтта Ғайса алейхиссалам Аллаһ Тәгалә тарафыннан җибәрелгән шушы гаскәр башында булачак һәм ул Дәҗҗалны сүңге белән үтерәчәк. Копье белән. Сүңге белән. Әгәр дә инде Ғайсага бер автомат кына алып бирәләр инде. Шулаймы? Ул бит инде Дәҗҗалга каршы җыелган зур ни булачак? Гаскәр инде бер автомат кына мәсиңа гына булса да Дәҗҗалны үтерергә дип тоттыралар иде. Юк, бөтенесендә сүңге булачак. Һәм ул сүңге белән үтереп, сүңгенең ичендәге канны күрсәтәчәк. Менә сез гыйбадәт кылган Раббыгыз ни хәлдә дип. Һәм менә монда дагын Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, Тирмизи ибн Маҗа риваятларында килә сахих хадис, шушы Яҗуж Мәҗуж аларның кулларында кораллар булачак. Кораллар булачак, аларның кулларында уклар булачак, ук булгач җәясе булачак, төрле сүңгеләр булачак, аннары соң ниләр булачак,
калкан, щитлар булачак, шулай бит инде. Һәм Аллаһы Тәгалә аларны үтерткәннән соң, аларның җир өстендә калачак шушы өелеп ниләре. Bütün кораллары калачак. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, 7 ел ди мөселманнар шуны ягулык итеп кулланачак ди. Утын урынына. Димәк, алар агачтан була. 7 ел шул җитәчәк ягырга ди. Менә уйлап карагыз, күпме кеше булачак монда. Алар бик күп булачак. Һәм Яҗуҗ Маҗуҗ Аллаһ Тәгалә әлбәттә бер нинди җир өстендә армия, бер нинди гаскәр була алмый Яҗуҗгә Маҗуҗгә каршы торырлык. Ул башка сыймый. Монда бу Голливудның анда кемнәр әле Спилберглармы бар бит ниләр, самый теге хыялый режиссерлар, терминаторлар ниләр ясаган, ул аның да күз алдына килә алмый бу әйберләр. Чөнки монда котышкыч хәлләр булачак. Һәм бер армия, бер гаскәр аңа каршы тора алмый. Аллаһ Тәгалә аларны җибәрә, үзе һәлак итәчәк. Үзе һәлак итәчәк. Шуңа күрә моның турында берничә хадислар бар. Берничә хадис бар. Килә хадистә, мәсәлән, Сахих Муслимда килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям Гайса алейһиссалам вакытында җибәрәчәк шушы Яҗуҗ Маҗуҗны һәм Яҗуҗ Маҗуҗны һәлак итер өчен җибәрәчәк махсус кортлар. Махсус кортлар җибәрәчәк һәм ул кортлар аларны иртәнгә ашап бетерәчәкләр инде. Ягъни һәлак итәчәкләр инде. Һәлак итәчәкләр. Аннарысын килә хадисләрдә хәтта нәрсә дип килә, Гайса алейһиссалам ди гаскәрне җыер ди, алар тау башларына менеп качырлар ди. Менеп качып торырлар ди. Һәм соңыннан алар төшерләр ди, һәм төшүгә ди бер шушы уч төбе кадәр урында булмасты җирдә ди. Аларның үле тәннәре ятачак. Алар чөнки бик күп булачаклар алар. Аларның үле тәннәре ятудан хәтта бер карыш була инде бу, 5. Бер карыш менә шундый урында калмасты. Чөнки бик күп булачак алар. Нык күп булачак. Һәм инде алардан бик күңелсез искеләчәк инде. Үлгәч инде кеше, үлгәч кеше. Шуннан соң Гайса алейһиссалам һәм аның белән бергә булган мөселманнар Аллаһы Тәгаләдән дуга кылып сораячаклар, я Раббым, безне бу афәттән сакла дип. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, Аллаһ аларга ди кышларны җибәрер ди, ул кышларның муеннары дия муены кебек булыр ди. Һәм шушы кышлар ди, аларның бу димәк зур кышлар булачак инде, зур кышлар, муены дия муены кадәр булгач инде. Алар ди шуларның тәннәрен алып ди, Аллаһ белгән каядыр илтеп ташларлар ди. Илтеп ташларлар ди. Ләкин бит әле калды бөтен заразалар инде. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, Аллаһ җир өстенә ди шундый яңгыр кыеп яудыртыр ди. Бер кем котыла алмас ул яңгырдан ди. Ягъни шатыр эченә керсәң дә, өйгә керсәң дә бер кем котыла алмас ди. Һәм җир өстен юыр ди. Ахырда ди җир көзге кебек калыр ди. Көзге кебек чист тартып Аллаһ Тәгалә калдырачак инде. Менә шуңа күрә инде бу Аллаһның бер зур әмере булачак инде. Икенче бер хадистә килә, алар ди әйтерләр ди, без ди җирдәгеләрне үтереп бетердек инде, әйдәгез күктәгеләрне үтерә башлыйбыз дип ди. Шуннан соң алар укларын чыгарып ди, күккә атырлар ди. Һәм уклары кире килеп инде үзләренә дә кадалачак инде менә шулай. Ягъни Аллаһ Тәгалә хәтта аларны ничек дип килә, теге канга буялып төшерде. Алар уйларлар ди, без анда да үтердек дип кемнәрне ди. Менә шундый теге кем әйтмешли, жажда крови, алар инде шундый явызлык ияләре булачак инде. Һәм бу чыннан да бер гаскәр бер кем каршы тора алмас. Менә уйлап карагыз, алар үлгәннән соң алардан калган укларны 7 ел ягачаклар. Утын урынына. 7 ел. Менә бу бөтен хадислар күрсәтә нәрсәне? Хәзерге заман галимнәре, фән, менә бу бүгенге оборона нинди генә современный оружиелар чыгармасын, булар берсе дә калмаячак. Булар берсе дә калмаячак. Кеше яңадан нәрсәгә калачак? Кылыч, сөңге, ук, һәм менә монда нефттә, газда, водородта ягачаклар димәгән, 7 ел утын ягачаклар инде. Ягъни 7 елга җитәчәк шушы аларның калдырган нәрсәләре. Димәк, монда инде газ,
бетәчәк, газлар ниләр булмаячак. Кеше яңадан кайтачак шуңа кайтачак. Менә шулай ук кызыклы хадис. Абу Хурайра радиллаһу анху тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте. Яъҗуҗ һәм Маъҗуҗ халкы көн сайын казыйлар ди. Һәм казып бетерергә әз генә калгач кояш нуры күренсен өчен ди. Һәм тишсәләр кояш нуры чыга. Әз генә калгач, аларның әмирләре әйтер ди, әйдәгез кире кайтыгыз, ял итегез, иртәгә казыйбыз ди. Иртәгә казыйбыз дип әйтер ди. Алар да кире кайтып китерләр ди, һәм Аллаһ Тәгалә ди, аларның бу көне буе казыган тишекләрен яңадан ябып куйыр ди. Һәм тагын да ныграк катырыр ди. Аллаһ Тәгалә ди. Икенче көнне ди, алар көне буе казырлар ди. Һәм әз генә калгач, аларның әмирләре әйтер ди, барыгыз, кайтыгыз, ял итегез, иртәгә тагын киләбез дип ди. Һәм менә бу ди көн сайын дәвам итер ди. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең бу бит инде көн сайын булгач, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям 1400 ел элек әйтте. Шулаймы? Димәк, бар көн сайын казыйлар. Көн сайын менә инде эшчән халык бу. Безгә бу халыктан үрнәк алырга кирәк. Хәт нәрсә дә булса даймы? Һәм Аллаһ Тәгалә билгеләгән көн килеп җиткәч, нәрсә дип әйтәчәк? Әмирләре, кайтыгыз, иртәгә килеп казырбыз, һәм иншалла эшне бетербез дип әйтер ди. Иншалланы әйтер ди. Һәм икенче көнне алар ди килүгә шушы урында калган булыр ди. Ягъни шул хәлдә калыр ди. Һәм Аллаһ Тәгалә яңадан япмый, һәм алар инде тышка чыгырлар ди. Һәм шуннан соң су эчерләр ди. Су турында әйттек инде. Шулай бит? Нә шулай иттереп, Яъҗуҗ, Маъҗуҗ, алар инде җир өстендә бик күп бузыклык кылачаклар. Аллаһ Тәгалә инде аларны аннан соң юкка чыгарачак һәм җирне юачак. Менә бу шулай ук Гайса вакытында туры килә. Шулай бит? Алга таба. Инде бар хадислар күп Яъҗуҗ, Маъҗуҗ турында, ләкин минемчә инде бөтенесе дә безгә аның бөтенесе дә кирәкми. Алга таба, исламның зәгыйфләнүе, Коръәнның бетүе һәм җир өстендә иң хәерле кешеләрнең җир өстендә бетүләре. Әлбәттә, тарих күрсәтә инде, һәм ул киләчәктә дә шулай булачак. Аллаһның диненең чәчәк аткан вакытлары булды. Шулай бит? Зәгыйфләнгән вакытлары булды. Кешеләр төркем дингә килгән вакытлары булды. Диннән тайпылган вакытлары булды. Һәм әлбәттә ул шулай дәвам итәчәк. Һәм кыямәт алдыннан Аллаһның дине бетәчәк. Аллаһның дине бетәчәк, Аллаһ Тәгалә Коръәнне алачак, кешеләрдән Коръәнне алачак, һәм кешеләрдә шушы хакыйкый гыйлем бетәчәк. Бетәчәк, хәтта Аллаһ Тәгалә гыйлем ияләрен алачак. Гомумән, без сезнең белән әйттек, кеше галәмәтләрдә дә бар шулай бит. Аллаһ Тәгалә галимнәрне алачак, хәтта булган галимнәрнең гыйлемнәре әз булыр дип әйтелә. Һәм җир өстендә иң кабахат, иң начар кешеләр калачак җир өстендә. Һәм менә шунда сурга өрәчәк Исрафил һәм дөнья бетәчәк. Димәк, нинди тәртип була инде? Кыямәт бик куркыныч киләчәк, шулаймы? Ләкин моны мөселманнар күрәчәкме? Юк. Хәерле кешеләр моны күрмәячәк. Аллаһ Тәгалә инде җир өстендә иң яман, иң начар, иң кабахат кешеләр калгач кына дөнья бетәчәк. Аныңча Аллаһ Тәгалә бөтенесен нәрсә? Алып бетерәчәк. Хузайфат ибн ал-Яман тапшыра Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, кешенең киемендәге буявы суда чыккан кебек, сөртелгән кебек, юылган кебек, ислам дине дә сөртелә башлар ди. Юыла башлар ди. Һәм кешеләр ди уразаның нәрсә икәнен белмәсләр ди. Кешеләр намазның нәрсә икәнен белмәсләр ди. Кешеләр хаҗның нәрсә икәнен белмәсләр, кешеләр садаканың нәрсә икәнен белмәсләр ди. Хәтта безнең заманда да булды инде. Шулай бит? Нәрсә ул намаз, нәрсә ул хаҗ, нәрсә ул белмәм. Аллаһ Тәгалә төннәрнең берсендә ди Аллаһның аяты, Аллаһның китабы да юкка чыгырды. Аллаһның китабы да юкка чыгырды,
Hatta жер üstünde bir ayette kalmasdı. Demek Allah Teala nişli? Kur'an'ı kiri alacak. Alacak hem жер üstünde bir ayet kalmasdı. Şol vakitte жер yüzünde de жер üstünde yaşavışı ulugaygan kart, abiler hem babaylar söyley başlarlardı. Mine biz de işiteydik de bizning abi babaylarımız La ilahe illallah kelimesini aytalarıydık de söyley başlarlardı. Yani kitaplar yok, ilim yok, galimler yok. Hem en kart abiler babaylar söyleyecekler. Mine bizning babaylar, abiler La ilahe illallah degan söz aytalarıydı de mine şuna göre biz de aytamiz indi deb aytırlardı. Bu İbn Majah Hakim rivayetinde kele sahih hadis aya. Ne bu kursatayın da narsani bik az kişiler indi La ilahe illallah aytacak, alar da indi kitib baracak. Şuna göre ikinci bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayta, kıyamet gününe de, kıyamet jitesi günge de en yaman kişiler güne yaşayacak, isen kalacak de. Yani dünya bitkende indi kişilerin en naşarları, en yamanları güne kalacak. Hatta tağın bir hadiste kile, bu Sahih Müslim'de. Mesela Müslim'de Enes İbn Malik tapşıra, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayta, kıyamet jitkende de, жер üstünde Allah Allah deb aytuşu da bulmasdı. Allah Allah deb aytuşu da kalmasdı. Yani bitecek indi. Bitecek. Nişe gitip Müslümanlar gidecek. Nawas ibn Sa'man tapşıra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytı. Allah Teala de özünün bir rahmet jilin, hayırlı bir jil jiberirdi. Hem ol jildi kişilerini şuşlay koltuk aslarından alıptı. Alarının canlarını alıp getirdi. Her bir iman iyesinin, her bir Müslümanın ol canını alıp getirdi. Hem жер üstünde kişilerinin en yamanlarına kalırdı. Alar da bütün kişi aldığında işekler gibi yakınlık kılıp yatırlardı. Bütün kişi aldığında da. Hem şul kişiler zamanında dünya bitirdi. Demek nindidir bir hayırlı jil deb aytilayında o. Jil istiptekile şu jildi kişilerinin, müminlerinin nersesini alıp getirdi? Canlarını alıp getirdi. Demek alar uleler kıyametinin bu hallerini görmeylerinde. Şulay yok ikinci bu Sahih Müslim'dekile, İmam Bukhari'dekile hadis hayırlı kişiler Allah'a doğru bulgan müminlerdi. Birisi ardından ikincisi giderdi. Hem жер üstünde bir faydasızdı. Bir faydasız. Orpa kabığı hem hürme kabığı gibi kişilerine kalırdı. Alarga bir kimde ihtibar vermezdi. Yani bespolezny kişiler indi. Faydasız. Orpa kabığı gibi. Hani orpanın kabığı gerek mi bir kimge de? Şöyle. Orpa hem finik kabığı gibi bir faydasız kişilerine kalırdı. Bütün kişiler bulmazdı. Şulay o indi hadislerde kile kişiler hoş kılmay başlagaç. Mekke'ge, Medine'ge barmay başlagaç gelir digen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı, kıyamet jitmez, hatta kişiler de hoş kılu gıybedetini taşlagan şeydi. Çünkü bilmeyecekler nerse ol hoş, ol gerek bulmayacak indi. Hem mena şu jil turunda aytgan idik, şulay bitinde. Jil ol indi Allah Teala'nın emri bilen şu hayırlı kişilerinin canlarını alıp gidecek indi. Alıp gidecek. Hatta hac vakitinde de alıp gidecek alarını. Çünkü bildi bitti kıyamet jiteyinde. Hem kişiler koytaşak büyük köp yavuzluklarga indi. Жер üstünde yavuzluk, tertipsizlik bulaşak. Anasın indi nerse? Jirge yaşavının nersesi de kalmay. Hikmeti de kalmayacak. Şolay bit. Anasın indi dünyaga bitse de bula. Ne şuna göre kişiler büyük köp kişiler yanadan koytaşaklar putlarga tabunuga. Yanadan ilkigi putlarını çıkaracaklar, şul putlarga gıйбадат kıla başlayacaklar. Жер üstünde anlarsın indi mena şu azgınlık taralacak, bik katı azgınlık taralacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı, la tahuzzalarga gıйбадат kıla başlarlardı. Tavaf kılarlar şular. Yani yanadan kişi koytaşak koya müşriklikke indi. Mecusilikке koytaşak. Tağın mena bir neçe güne hadis. Mesela Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı, dünya biti turunda aytdı. Allah Teala de özünün hayırlı jilin jiberirdi.
олды йөрәгендә гәршиш бөртеге кадәр генә, гәршицның бөртеге бар бит. Гәршиш бөртеге кадәр генә иманы булганның да ул җил җанын алып китерде. Һәм җир өстендә ди бер динди дә хәерлелек калмасты. Хәерлелек калмасты. Менә шулай ук килә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кыямәт җитәр алдыннан ди, кешеләр шул кадәр явызлыкка керешерләр ди, бузыклыкка ди, хәтта урам урталарында зина кылып ятырлар ди. Ишәкләр кебек ди. Ишәкләр кебек ди. Чөнки ни өчен ишәк дип әйтә? Чөнки күп хайваннар, аларда оят бар. Мәсәлән, дөяләрдә оят бар, алар кеше карап торганда җинси мөнәсәбәткә кермиләр. Менә шуңа күрә ишәкләр кебек, шушы түбән хайваннар кебек зина кылып ятырлар ди. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям сорадылар, шундый көндә булырмыни дигәч, әйе, һич шиксез булачак дип әйтте. Һич шиксез булачак ди. Хәтта икенче бер хадис килә, Абу Хурайрадан килә ул. Хаким риваятендә, җанымның хуҗасы булган Аллаһ белән ант итеп әйтәм ди, минем өммәтем юкка чыкканда ди, ир белән хатын ди, юл уртасында зина кылып ятырлар ди. Һәм шулар кырыннан үтеп барган иң яхшы кеше, ул ди, сез ди кыйманың теге ягына чыксагыз, яхшырак булыр иде дип әйтүче булыр ди. Ягъни иң яхшы кеше шул булачак инде менә. Сез кыйманың теге ягына, стенаның теге ягына чыксагыз, әйбәтрәк булыр иде дигән кеше булыр ди. Менә шуңа күрә нәрсә җир өстендә бузыклык таралачак инде. Бик каты бузыклык таралачак. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә инде аннан соң дөньяны бетерәчәк. Шулай ук кыямәтнең галәмәтләреннән Кәгъбәтулланың җимерелүе. Кәгъбәтулланың җимерелүе, чөнки бөтен җирдә бузыклык, явызлык, шулай бит инде. Абу Хурайра радиллаһу анһу әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, кешеләр ди бәягать бирерләр ди. Кешеләр бәягать бирерләр ди бер кешегә ди. Ул алар бирерләр ди Мақам Ибраһим белән Кәгъбәтулланың пишмагы янында ди, бирерләр ди. Һәм Кәгъбәтулланың харамлыгы бетерди. Харам дигән сүз бит инде ул заповедный, охраняемый, неприкосновенный, шулай бит, бетерди. Һәм нәрсә? Аллаһ Тәгалә инде сакламый башлаячак Кәгъбәтулланы. Һәм аннары соң ди хәбәшиләр килерләр ди Эфиопиядан. Эфиопия, Судан дип килә инде ул. Килерләр ди һәм алар ди аны шул кадәр җимерерләр ди, хәтта инде башка ул төзелмәс ди. Башка ул төзелмәс ди. Һәм аның бөтен байлыкларын җыярлар ди. Һәм бит мәсәлән ишеге алтыннан, тагын нәрсәседер бөтен байлыкларын җыярлар ди. Икенче бер хадистә килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям, менә мин ди үз күзем белән күргән кебек ди, хәзер күз аллыйм ди. Ул ди кара тәнле ди, кәкре аяклы ди, Кәгъбәтулланың ди ташын ташка айыра ди. Шушы кеше инде менә ташын ташка айырачак ди. Ул ди икенче бер хадистә килә, Кәгъбәтулланы җимерер ди, нечкә аяклы ди, аяклары тәпиле, аяклары нечкә ди, Хәбәшидан ди, Эфиопиядан ди, Кәгъбәтулланы җимерер ди, аның бөтен зиннәтләрен алыр ди, аның хиҗабын, менә бу күлмәген салдырыр ди. Кәгъбәтулланың күлмәге бар бит. Шуны салдырыр ди. Һәм мин аны менә әйтерсең лә хәзер күрәм ди. Аның башы пеләш ди, аяклары ди нидән? Тубык тирәсеннән кәкре ди. Аяклары тубык тирәсеннән кәкре ди. Һәм ул ди үзенең ни белән кәйлә, кирка белән менә җимерә ди, вата ди Кәгъбәтулланы ди. Кәгъбәтулланы җимерә ди. Бу Имам Ахмад риваятендә килә. Менә шуңа күрә бу хадисләр бар, һәм шуннан да инде ул җимереләчәк Кәгъбәтулла. Һәм кемдер әйтергә мөмкин инде, Аллаһ Тәгалә нигә аны сакламый дип, чөнки Абраха да җимермәкче булган бит, шулай бит. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям туган елны. Нинди гаскәр белән килеп, Аллаһ бирмәде. Ләкин менә монда инде нәрсә? Бу кыямәт алдыннан була. Аллаһ Тәгалә инде Кәгъбәтулланы саклауны туктый. Һәм Аллаһ Тәгалә харам җирләрне ала шулай. Бетерә. Һәм шуннан соң инде аннан соң күп тә калмый. Нәрсә? Дөньяда бетә. Һәм безнең инде иң ахыргы галәмәтләр
Иң ахыргы галәмәтләрдән безнең менә шушы Кәгъбатулла җимерелү булды бит инде. Җир өстендә бозыклык таралу дидек, шулай бит. Хәтта Аллаһ диюче калмас дидек бит инде, шулай бит. Һәм аннарысын китә инде безнең кояш икенче яктан чыга. Кояш икенче яктан чыга. Бу шулай ук Бухари, Муслим риваятларында килә. Абу Хурайра радиллаһу анһу әйтә, дөнья бетер алдыннан ди, дөнья бетмәс ди, хәтта кояш көн батыштан чыкмыйча ди. Гадәттә бит инде кояш көнчыгыштан чыга, востоктан, бата кайда? Мәшрикта, шулай бит инде. Мәгрибтә, мәшриктан чыга, мәгрибтә. Монда киресенчә була инде. Киресенчә була. Һәм бөтен шуны күргән кешеләр иман китерерләр ди. Бөтен шуны күргән кешеләр иманга килерләр ди, ләкин бу вакытта ди, җан иясенә аның иманы файда китермәс ди. Әгәр дә алар нәрсә? Моңа кадәр иман китермәгән булсалар ди. Ягъни кояш икенче яктан чыккач, димәк инде процесс пошел, шулай бит инде. Теге үлем фәрештәсе бугазыңнан электр алгач кына нәрсә? Анда инде иман китереп булмый. Анда гына иман китереп булмый инде. Шуңа күрә бу Аллаһның бер зур әмере инде. Галәмәт ние, хикмәте бөтен кеше иман китерәчәк, ләкин нәрсә? Анда инде тәүбә кылып иман китерүдән файда юк. Вакытында беләбез, кемдә иман китерде әле? Диңгез сулары, тозлы диңгез су, кызыл диңгезнең тозлы сулары килеп кергәч, үпкәсенә Фиргаун да иман китереп карады, ләкин файдасы булмады. Шуңа күрә менә монда да Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, алар да иман китерерләр ди, ләкин бу вакытта да инде җан иясенә аның иманы ярдәм итмәс ди. Әгәр дә ул моңа кадәр иман китереп хәерле эшләр кылмаган булса ди, ягъни иманлы булмаган булса ди. Бу Бухари, Муслим җыентыгында килә. Аннарысын инде безнең тагын галәмәт дабба, хуруҗу дабба дип килә, ул бер хайванның килүе, кешеләр белән сөйләшә торган. Кешеләр белән сөйләшә торган хайванның җир өстенә килүе. Бу Аллаһның бер хикмәте булачак, ул дөнья бетер алдыннан килә. Җир өстендә бозыклык, явызлык таралганнан соң, яхшылык бик аз кылына башлагач, һәм инде Аллаһ Тәгалә менә бу хайванны Нәмл сүрәсе, Нәмл, Кырмыска сүрәсенең 82нче аятында да искә ала. Искә ала. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ахраҗна ләһум даббатан минал арди тукаллимуһум ди. Анна нас кану би аятина ла юқинун ди. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Безнең вәгъдә иткән сүзебез килеп җиткәч ди вакыты ди, аларга ди, без җир өстенә чыгарыбыз хайванны ди. Ул хайван алар белән сөйләшеп йөрер ди. Ягъни ул гади хайван булмый, ул кешеләр белән сөйләшә торган хайван булачак инде. Ул алар белән сөйләшеп йөрер ди, һәм аларга әйтер ди, кешеләр Аллаһның аятларына инанмыйлар дип әйтер ди. Ягъни ул аларга шушы нәрсәләрне сөйләп йөрәчәк инде. Һәм моңа инде шулай ук хадисләр бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, ул ди хайван килеп чыгыр ди, ул ди кешеләрнең борыннарына тамга ясап йөрер ди, тамга ясап йөрер ди, һәм ул кешеләр шул тамгалары белән кешеләр арасында яшәрләр ди. Ягъни бик күп кешеләргә киләчәк инде ул, бик күп кешеләр белән сөйләшәчәк. Шуңа күрә бу шулай ук гади хайван булмый инде, сөйләшә торган хайван булачак инде. Бу Аллаһның бер хикмәте инде. Һәм соңгысы инде нәрсә? Ут. Ут чыгачак. Бу соңгы инде менә дөнья бетте дигәч, ут чыгачак, һәм ул ут бөтен кешене мәхшәргә куачак инде. Мәхшәргә куачак, һәм бу шулай ук зур галәмәт булып тора. Ул Сахих Муслимда килә инде. Хадистә соңгысы ди Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям Йәмен ягыннан ут чыгырды, һәм ул кешеләрне мәхшәргә куыр ди. Мәхшәргә куыр ди. Шуңа күрә ут инде кешеләрне куып, кешеләрне шушы җиргә туплаячак инде. Кемдер әйтә инде, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям кемдер җәяү булыр ди, кемдер нәрсәгәдер утырган булыр ди, кемнедер аягыннан тотып йөз түбән тартырлар дип килә инде. Шуңа күрә менә бу инде кыскача гына, бик кыскача гына шушы галәмәтләр турында булды. Кайберләрендә тәрбияви нәрсәләр булгач без инде тукталдык аларга зуррак итеп шулай бит. Димәк, менә кыямәт галәмәтләре без сезнең белән әйттек бит инде.
Кыяметнең кайсы кайчан буласы түгел билгеле, ләкин безгә ул билгесез. Шулай бит, безгә аны Аллаһ Тәгалә хәбәр итмәде, хәтта пәйгамбәрбез белән Җәбраил фәрештә дә белмәде, ләкин дөнья бетер алдыннан буласы кайбер вакыйгалар турында безгә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям хәбәр бирде, Аллаһ Тәгалә Куръан-и Кәримдә әйтте. Шуңа күрә без аларны бүлдек зурларга һәм зур галәмәтләр, кече галәмәтләр дидек. Шулай бит, зурлар әле берсе дә булмады. Без аларны йөреп чыктык тиз генә, шулай бит инде зур галәмәтләр. Алар бит инде шушы менә Мәһди килеп, Мәһдидән соң башланачак инде, шулай бит. Төтеннәр белән. Аннары соң инде без сезнең белән әйттек, зурлар, кешеләр дидек. Кешеләр шулай ук бүленә дидек, шулай бит. Бар булды һәм кабатланмый торганнар, галәмәтләр. Бар әле булмаган галәмәтләр, шулай бит. Бар булды һәм кабатланып килә торган галәмәтләр. Моның турында инде кем тели айрым зур китаплар укый ала. Безнең бит максатыбыз ул гына түгел, шулай бит. Шуңа күрә кем тели, аны инде зурлыклап айрым укый аласыз инде. Айрым укый аласыз. Шуңа күрә безнең максатыбыз ул түгел. Ул түгел. Менә шуның белән безнең китапның беренче өлеше тамам. Беренче өлеше тамам. Бу безнең кече кыямәт дип аталды инде. Кече кыямәт дип аталды. Ничә дәрес булгандыр? Мин инде хәтерләмим. Ләкин кече кыямәт менә ничек итеп кешенең шушы үлем вакытыннан башлана инде. Шулай бит. Битте бит менә дөньясы, булай карасаң. Аның үлем вакыты җитте, аның кыямәте башланды. Менә без сезнең белән инде бераз гына шулай нәрсә ул үлем ничек бара ул, шулай бит, аның нигә вакыты безгә Аллаһ Тәгалә белдертмәде, кеше алдан белми кайчан үләсен, шулай бит инде. Үлем нинди процесс ул? Ничек итеп үлем фәрештәсе килә, җанны суырып ала, кемнеке ничек суырып ала, шулай бит инде. Аннары соң тапшыра дидек бит инде башка фәрештәләргә, ул фәрештәләрнең бөтен кыяфәтләре, бөтенесе кешегә карап булачак инде, шулай бит. Бөтен кешегә бер төсле булмый. Хәтта үлем фәрештәсе дә бөтен кешегә бер төсле булмый. Кемгәдер ул күркәм кыяфәттә килергә мөмкин, кемгәдер бик явыз, начар кыяфәттә килергә мөмкин, куркыныч кыяфәттә. Шуннан соң инде әйттек, шулай бит. Без тән белән шөгыльләнәбез. Кабергә салабыз, җуып, кәфенләп, шулай бит инде. Ләкин фәрештәләр җанны төрәләр. Җәннәт кәфенлегенә, кемнедер инде җәһәннәмнән төшкән кәфенлеккә төрәчәкләр, шулай бит. Ахырдан инде әйттек, яңадан җан тәненә кайта дидек, шулай бит. Һәм кабердә аның тормышы башлана дидек, һәм бүген кешеләр җәннәттә түгел, җәһәннәмдә түгел, алар кабердә дидек, шулай бит. Кемгәдер кабердә нигъмәт дидек, кемгәдер кабердә хәсрәт дидек, шулай бит инде. Чөнки ул кайбер кешеләр аны хадис ди, ләкин ул хадис булырга тиеш түгел, яки бик загыйф, яки мавдух дип килә инде. Каберләр алар яки җимах бакчасының бер бакчасы, яки тамук чокырының бер чокыры. Ләкин мәгънәсе дөрес. Мәгънәсе дөрес, һәм чыннан да ул кемдер инде кыямәткә кадәр безнең әби бабайлар дип әйтсәк тә була инде, шулай бит иншалла, безнең вафат булган мәрхүмнәребез дип әйтәбез инде. Алар инде хәзердә кабердә җәннәттәге кебек булырга мөмкиннәр. Без күрмәгән җиләк җимеш, без күрмәгән хуш исләр, без күрмәгән нигъмәтләр инде. Чөнки хадистә без сезнең белән әйттек, хәтта тәрәзә ачылыр, ишек ачылыр, җмахка дидек, җмахның исләре керер дидек, шулай бит инде. Җмахтан ятак җәелер дидек. Шуңа күрә инде кемдер җәннәттә кебек. Кемдер, Алла сакласын, нәрсә? Инде кабердә газапта. Кабер газабы бар дидек. Шулай бит беренче пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям аны белмәгән, аннары соң Аллаһ Тәгалә аңа белдертте, һәм пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям гел җәһәннәмнән сорау белән сакла дип, бергә кабердән сакла дип, кабер газабыннан сакла дип әйтә иде. Хәтта намазда һәр вакыт әйтә торган булган, шулай бит. Һәм шулай ук пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам безгә хәбәр бирде, нинди гөнаһлар өчен кабердә газаплар була. Шулай бит. Нинди, мәсәлән, айрым кабер газабына безне дучар итә торган айрым гөнаһлар бар дидек. Шулай бит. Аннары соң инде без сезнең белән кабердән соң инде менә шушы кыямәткә кирдек. Кыямәттә инде нәрсә? Үлем исереклекләре, аларны тиз генә йөреп чыктык инде, шулай бит. Алла сакласын, инде ул бик шундый җиңел мәсьәлә, җиңел темалар түгел. Аннары соң инде без сезнең белән кирдек шушы нигә? Кыскача гына кыямәт галәмәтләренә, һәм безнең инде алда тагын ничә дәрес, 4 дәрес калып киләме?
Biz Ramazan хәтлек дәвам итәбезме, юкмы? Укыйсызмы или сез укымаска ниятлисезме? Безнең бит инде Алла бирсә, бер айдан әз вакыт калып килә. Әйе, шуңа күрә иншалла тагын бер 4 дәрес әле өлгерәбез. Аллаһ теләсә, безнең булачак алайса ни кыямәткә кирип китәбез инде без. Димәк, кыямәт һәм безнең киләсе дәреснең темасы кыямәт көненең исемнәре. Кыямәт көненең исемнәре. Сезнең ничә исемегез бар? Ничә? Бер генәме? Ничә бер генә? Берничә кирәк. Әйе. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллямның берничә исеме булды. Шулай бит? Әйе. Аллаһ Тәгаләнең бөеклеге безгә билгеле булганы гына 99, шулай бит? Әйе, шуңа күрә бер нәрсәнең яки бер затның берничә исеме булу, исемнәре күп булу аның зурлыгын күрсәтә, бөеклеген. Шуңа күрә кыямәт көненең дә исеме бер генә түгел. Кыямәт көне генә түгел. Аның исемнәре берничә һәм без сезнең белән инде аның шушы Коръән аятларына нигезләнеп, икенче дәрескә исемнәрен карап чыгырбыз. Һәрбер исем ул аның ниндидер сыйфатын күрсәтә инде. Һәрбер исем ул булай гына түгел, ул аның сыйфатын күрсәтәчәк һәм шуннан инде китәчәк. Сурга өрүләр, дөнья бетүләр, аларны тукталырбыз иншалла. Ярый, субханакаллаһумма бихамдик, шаһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.